Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qarашып tapşırığında. Менің яшайышым мұң сағыштан, жел дауыллардан, сәхне манзараларынан, ыңғырашу саташулардан тұра, дей бүгінге тапшыру геройым. Туған тіл каналын қарайсыз. Көзге көз қарашып тапшыруның алып барушысы һәм аның авторы Зифа Нагаева. Қайнар сәлем yollayım сізге һәм бүгінге тапшыру геройыма. Кем ол дейсіздер? Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры Түбән Камадан Уфа шәһәренә кунакка килде һәм шаулап гөрләп гастрольләре узды. Аның алыштыргысы җитәкчесе, көчле режиссер, алай гына да түгел, театрны нигездән булдырып дөньяга танытучы Рөстәм Вәлиәхмәт улы Галиев белән очрашабыз. Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә, амин. Кәйфләрегез ничек? Ярый, әкертеңенә менә килеп шушы Уфа шәһәрендә көн күрәбез. Рөстәм Вәлиәхмәтович, шаулап гөрләп дип әйттек, узды гастрольләр. Хайран шундый тамаша булды. Бөтен халык дәррәү карады һәм уңышлар теләде сезгә, яратып калды сезнең театрны. Нинди кичерешләр калдырды безнең Уфа шәһәрендә гастрольләр сездә? Уфа шәһәре һәр вакытта да минем өчен бик якын. Чөнки монда минем искиткеч иҗатташ дусларым яшиләр. Яшьтән үк мине тетрәндергән Башкорт академия театры, аның артистлары, аның искиткеч зур режиссеры Исрафилов Рифкат Бакил улы. Театр, Шыңгызхан әйтә, минди Бонапарт әйтә, Шыңгызхан кебек бәхетле була алмадым ди. Менә бездә күп вакыт ниндидер бер үлчәүләргә үзебезне салган вакытта шушындый Исрафилов кебек зур, аннарысын Аликханов кебек, аннарысын Ирсаевлар, я булмаса безнең менә җырчыбыз инде Фидан Гафаровлар кебек урын тоту безне һәр вакытта да Уфаның җирлеген бизәкне, шул бизәккә карап без үзебезнең ниндидер бер үлчәүләргә салу, үзебезне тоту. Менә шушы җирлектә шундый зурлыклар, язучылар булу, Атнабай, нинди генә шагыйрьләр булмасын, безнең бу башкорт җирлегендә туган татарларыбыз һәм гомумән татар башкорт дөньясы тоташкан урыныбыз Уфа каласында һәр вакытта да безнең изебез бар. Бик хуп, рәхмәт. Сезнең хакта белешмәләр ала башлап, башта интернет челтәрләрендә, социаль челтәрләрдә утырып карарга туры килде. Әлегәчә кулыма сезнең үзегез хакында язылган бик мәгънәле, мәртәбәле шаклар дип исемләнгән китап килеп өлгәшмәгәндә. Һәм инде мин бу китапка эшенә кирип дөньяга үзем өчен балачак, үзем өчен яшьлек, үзем өчен булмыш, үзем өчен үзе бер ничә театрны тәшкил иткән дөньяга шумдым. Ләззәт алдым һәм бу матурлыкны кисәк булса да бүгенге тапшыруда кулланасы килү теләге миндә барлыкка килде. Безнең тапшыру кысалары шул хәтле тиз узачак, беләм шундый олы шәхес белән очрашканда, шуңа күрә тәмле генә итеп китап аша сезнең күңелгә үтәсе килә. Әйтик, бу китапта шаклар дип исемләнгән китап, ни өчен шулай дип аңлашылып тора. Шакларым бар, яшьлек чагым, бала чагым, матур чагым, рәхәт чагым, елаган чагым, абынган чагым. Нинди чагы бар кеше язмышында бөтенесе тасвирланган. Ансы гына да түгел, хайран тамаша, сез балачакта үзегездә булган бөтен күрсәткечләр, кичерешләр, күренешләрне тасвирлап, режиссер буларак та театрда кулланып, тамаша кылып, спектакльләр аша халыкка кабат кайтарасыз икән. Менә мин шул балачакта иң беренче буласым килә. Кичкенә Рөстәмнең йөгереп йөргән авылында буласым килә. Сезнең шундый тәмле дип әйткән сүзегез бар. Авылында карын исе, милләт исе килә дип. Ул нинди бәхетле тәңгәл Рөстәм өчен.
Кайда аны үстергән һәм шундагы теге киндек әбиләрегез, хәят әбиләренең язмышлары, сез кайсы тишек ярыклардан күзәткәнсез олы тормышны һәм кашан карар кылынган театр, тик фақат театр һәм театр. Тыңлыйм инде диккать белән. Birinçiden min tuasım bulmagan juristine enkey tudurgan indi. Indi yani bir avurgan больницага бара гажинган. Шунда барганда әнисіне туктаган. Әби инде ме сет булса да кеже сете иш диген. Шуннан соң әни әйтә, шушы сетне чип җибәргәннән соң бөтен дөньям рәхәтләнеп китте ди. Яткан монда йоклап киткәнмен ди. Шуннан соң Ходай Тәгалә мин уянганда инде бер нинди дә укшуым да калмаган иде, бер авыртуым да юк кебек. Шуннан соң больницага бармаска булдым ди. Барылып кайттым. Яни инде шулай итеп мине тудырга булган. Мин хәзер күп вакыт уйлыйм. Шул кәҗә нинди кәҗә булдым икән шул кәҗәне. Тотып кирәген бирәсе иде шул кәҗәне мин әйтәм. Нәрсәгә шунда шуның сете булмаган булса, бәлкем мин бу дөньяга килмичә калган булыр идем. Бәлкем минем булуым бу дөньяга кирәкмәгәндер дип тә уйлап куям кайбер вакытны. Менә шул. Менә бу шаклар дип атала инде. Бу кайсы шакларга керәдер? Бу безнең тапшыруга керми. Ул кәҗәне алып кайтып, ул кәҗәгә памятник булдырып куярга кирәк. Менә шундый кешене җир өстенә китереп, шу галәмәт ачыш режиссер буларак та, кеше җитәкче буларак та эшләгән шәхес бик кирәкле булган. Ту сезнең дөньяда 10 бала арасында ничәнчесе булып тугансыз? Мен 6-нчысы идем. 6-нчысы. Ну, менә 6 бала. Без 10 бала туып үстек, ләкин менә соңгы елларда гына мин бик авырлыклар кичердем. Чөнки бер заман иченә минем бүтән 5 братым да үлеп киттеләр. Апам үлеп китте. Менә бер вакыт ичендә ул менә шушы ковид башланган вакытлар. Бу авыр кичерешләрне мин бик авырлык белән кичердем. Менә миңа 5 брат шушы җирестен калдырып киттеләр. Аларны да хәзер тиргәп жатам. Мин әйтәм, нәрсә калган иде миңа, минең агына калды. Миңа гынамы бу дөнья? Сез кая? Киттегез дә кытылдыгыз. Театр әһелләре килгән вакытта без театр турында күбрәк сөйләшәбез. Сезнең язмышны, театрны, сезнең язмышсыз, сез җитәкләгән театрны һәм сезнең язмышны театрсыз тапшыруда алып бару мөмкин түгел. Шуңа күрә без җайлашыйк шулай. Шакларга туктала. Әйтик, менә сезнең 55 яшьтә үлгән, вафат булган, инде аңа кадәр сугышлар үткән әтиегез. Аның яра спектаклендә аның язмышын сез үзегез әйтеп үтәрсез, гәүдәләндергәнсез. Һәм инде икенчесе әнкәй, 10 балага гомер биргән, тәрбия биргән әнкәй. Аның инде Шыңгыз Айтматовның ана кырында сез бу образны гәүдәләндерәсез. Озын балачакта үзегезнең балачаклар гәүдәләндерелә. Бу ничек сезгә ниндидер күктән биреләме шундый сәләт? Кайсыдыр куллануга үзеннән-үзе табигый булган әйберләрне кулланып, халыкка сез халыкның үзенә күрсәтәсез. Һәм инде иң беренче әйтәсе турында да тукталасы килә, ансы Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызлар бит инде. Ул милләтебез фаҗигасы барысы да. Менә бу әткәй образы, әнкәй образы, яшьлек балачак спектакльләрегездә. Менә кәҗә турында мин юкка гына әйтмәдем. Ул кәҗә мурт кыргыры. Менә туганмын бит инде бу дөньяга. Мин бит уйламыйм, мин шулай эшлим дә, булай эшлим дип. Менә шушындый кеше кирәк булган бу дөньяга, вот Рөстәм Галиев дигән кеше. Менә тудырганнар. Менә мин шулай уйлыйм, мин фикерлим шулай. Мин үземчә бу дөньяга, менә мин бу дөньяда бик сирәк булам. Мин китәм каядыр, үз дөньям бар минем. Мин үз дөньямда яшим, үз дөньямда кырам, үз дөньямны төзим мин. Үземчә уйлыйм мин, үземчә фикерлим. Менә бу дөньяга чыгам да мин. Бу дөньяның тирә-җүнендәге бүтән дөньясын күрәм дә, мин аның белән килешә алмыйм. Менә бу дөньяга чыгып, мин аның белән бер ничек тә килешә алмыйм. Минем үз дөньям бар. Менә ул дөнья кайдан килгән? Менә әлеге дә баягы шул кәҗә язмышы. Ул тудырмаган булса, бу дөньяда мин баштан үземнән бик курка идем. Нишләп бер кеше, нишләп мин булай түгел, нишләп мин кешеләргә ошамаганмын, нишләп мин алар белән килешә алмыйм, нишләп мин алар белән балачакта да уйнамыйм, мин нишләп алар белән туп уйнамыйм, су кыйынмыйм. Нигә? Мин үсә төшкәч кенә аңладым, мин алакла икәнмен. Менә Холостомер туа дөньяга. Мин Холостомер дигән әсәрне куйдым, ат дөньясы.
Халастамир туа. Әйтергә кирәк, атларга мөхәббәт көтүп үскән җегет, анда ук аның үз дөньясы шулкадәр мөхәббәт белән кешеләр ничек йоклап ята икән бу матурлыкларны күрмичә дип көтүләр көткән егет бу. Менә шул ат тормышында Халастамир туа, алакыла булып. И бөтенесе аны кагалар, алакыла. Бер заманда Халастамир дөньяга чыгып, үзенең менә дигән ат икәнен күрсәтә. Дөньяга таныта, дөньядагы иң көчле ат шабашлардан инде урыннар алып, жандырып бетерәләр соңгы вакытта. Толстойның бу әсәре менә Халастамир язмышы кебек. Шул алакыла булып туыбыз, менә үзенчәлекле фикерләү, үзенчәлекле уйлау, үзенчәлекле кайсыдыр бер дөньяга китү. Мин яшьтән аңламадым. Мин гел курка идем, гел уңайсызлана идем. Нигә мин алай түгел, нигә мин булай түгел. Мин алай иярә торган кеше булмаганмын. Менә шуңа күрә спектакльләрдә дә мин шулай яшим. Наверное, үз дөньям белән керәм мин анда, үз дөньям белән ширлим, үз дөньям белән авырым бит инде, үз дөньям белән уңайсызланам. Менә шушы дөньям минем спектакльләремдә. Мин аны шулай эшлим дип түгел бит, ул минем дөньям. Вот мин кергәнмен анда, мин шулай керәм, һәм мин анда үземчә җырлыйм, үземчә уйныйм, үземчә фикер җитәм. Менә әлеге чагыгыз бар. Хәзер элек синең кайсы чагың дигән әйбер. Шуның арасында сез күп еллар үзегезне аңламагансыз, ләкин сезне күбрәк аңларга тырышканда, менә минем кебек башкалар, спектакльләр аша аңларга тырышканда бер әйбер күзгә күбрәк салына. Сез әлеге булган тормышыгызга караганда, сез бала чакта күбрәк, сез яшьлектә күбрәк нишләптер. Сез андагы тәмле әйберләрне шул хәтле тасвирлап сөйлисез һәм спектакльләрдә кулланасыз. Сезнең менә монда язган каләмегезнең тәмле каләм йөгрә, бала чак турында тәмле сүзләр таба һәм яшьлек турында. Әйтик, кызлар узатканда кеше уйлый гына, узата бара кызны уйлый гына, ишен бугырдамаса ярар иде. Берәр төрле икенче хилафлык булмаса ярар. Сез шуларны тасвирлап, башкалар да шулай барган. Сезнең яшьлектә кызлар узатканда шулардан куркканнар, теге аяклар туңып беткәнче кызлар узаттык дип утырганнар бит инде. Менә шул вакытларда үзегез элеккегә калган балачак яшьлектәге һаман Рөстәм Галиевме? Әллә сез бу ачы, үзенең кануннары белән барган, дөрестлеге һәм дөрессезлекләре белән барган тормышны да сез якларга чыккан кеше буларак та үзегезне хәзер таныйсызмы, шәхес буларак? Балачак бит адәм баласының иң биек урыны. Ул бара биек урынга менми. Ул балачагы белән биеклектә кала. Аның бүгенгесе көне биек түгел. Ул бары тик балачактан кергән мен, балачактан кергән сөт, ана сөте белән кергән әйбер. Бары тик балачакта калдырган тойгылар, уйлар, фикерләр бүген Рөстәм Галиевка алып килә. Биек урны кешенең каядыр бүген әйтәләр. Вот ул народный артист булган, фәлән булган, фәсматан булган, аның биеклеге ул түгел. Биеклеге анда, кайда ул туган бишегендә ятканда. Әгәр дә ки анда кеше биеклеккә чыкмаса, ул монда биек була алмый. Менә бүгенгесе көндә шәхесләр, бармак белән санарлык шәхесләр, дөресен әйткән бата, калганнары иярүчеләр. Бүгенгесе көндә без кая барабыз? Бүгенгесе көн онытыла. Бүген без бу үзебезнең язмышыбызны кая куярга белмичә генә яшибез. Без шушында сугышабыз, көрәшәбез. Менә идән чыгып китәбез беренче. Сөт. Без идән чыгып китәбез. Шул хәтле матур әни теле, әни. Чыгуга беренче мәртәбә бәреләбез тел. Мин ниндидер телдә сөйләшергә тиеш. Мин ниндидер телдә бу җәмгыятьтә яшәргә тиешмен. Как можно? Izledim, таба алмадым телемнең кадерләрен, таба алмагач кадерләрен izledim, каберләрен дип җаннар үзәрлек юллар язган автор буларак та һәм әйткән сүзегез бар. Әгәр дә халыкның эчке энергетикасын рухландыручы, саклаучы булырга тиеш икән тел, димәк ул күңелең белән син аны тоярга тиешсең. Бу да сезнең фикер. Һәм шәхесләр турында әйткәндә дә сезнең фикерләр минем уйдырмалар булып, бик күп елларга уелып калды. Менә бу китап хайран шатланам, мин дә калачагына. Бу китапны мин һәрбер татар баласына, һәрбер җанга биреп укытып чыгар идем. Гомумән шәхесләргә, шәхес биеклегеннән карап та һәм әйткәнсез, шит тойгылар баса башласа, шәхес бәндәгә әйләнә. Бу нине аңлата? Бәндә бит инде ул без аңлашыла, әгәр дә кеше личность икән, ул үзенең фикерләре, уйлары белән яши. Ул бу җәмгыятьтә урынын тота, кычкыра белә, әйтә белә, таный белә, яза белә, бөтен әйберне эшли.
kimlerdir yerip ol nersedir işteyken kullukta o bitinde yaşau tügül. Indi mında bizning jamiyat bugünkü kunda şuna qaralgan bitinde. Ulap qaragı siz nindi zor tilimiz bugünkü kunda nindi halatda. Bunda bitinde kütmegine aytsak da halatımız indi dersini aytgan vaqtda teatrda bu уже kelip berildi. Tatar yazmaşı bilen teatrlarda kelip berildi. Eli qaşandır teatrlar biknik jürileri, spektaklga xalq, tatar tili, tatar edebiyatı, tatar menfaati bar idi. Nindidir bir işte. Hazır alar hakikaten yuqalıp bara bitindi. Şu tatar tilini tutuşu nindidir bizning yuqarılıkta mene şahıslarımız var, yazıcılarımız var, kompozitorlarımız var, edebiyatçılarımız, artistlarımız var. Şular gına bitindi niyetse de olsa tutup duralar. Bit tolu bir xalq bendelikte bu bit Min ana tabi gerek etken ben de deyip etik bugünkü sekinde tilin jugalgan kasma baretini nişik atab bula. Nese deyip etip bula ana. Üzünün tilin satkan kişiye kalk. Üzünün tuğan tilini mine min iden şevip bittim deyip başladım sözümle. İden şevip bittim de min iden şevip bitu bilen beriliştim til yazmışı bilen. Yani işte min bir nişik min kabul ettim. Üzümün tuğan iyimden çıkıp gitken, tuğan aniyimler birgen, terbiyemni, imanım, vicdanım, namusum, bütün nersem bilen min koyadır çıkkanmın da en birinci beriliş kanişine küngül, kanagat tügül, riza tügül. Bu ay bilen suğuşa kireşe, hem cemiyet bilen tıtına kireşirge. Suğuşurgan iştepsiz bulay, bizim bittilimiz var, bizim imanımız var, vicdanımız var, bizim bütün nersemiz var, jılalarımız, gırıp gadetlerimiz var. Biz bir şulay yaşarga deyir. Onları getirip bere devletçilik. Devletçiliği biz koyda yaşayız. Koyda mene küpten tüyülgüne Kazakistan dünyasına bardık. İz gitkiş, üzlerinin içki dünyaları bilen, üz fikirler, üz uyları bilen yaşaylar. Her bir kişi üzünçe fikir içirtü. Çünkü neden kile bu? Neden kile? Bu bir zuray birler. Zor düşünceler. Biz bugün küpmegine silesek de, küpmegine maktansak da bizim maktanırlık urunlarımız az. Til boyunca. Şuna göre bende deyip men bendelikni şulay deyip ataganmın. Мен еш жақта көп ауыры едім. Өзімні іздеу білән ауырғанмын екен deyip yazasыз. Мен оқыған бір yolunu әлі бізді тыңлағандар өзіне алыр. Her bir kişi de өзіне алыр еді. Мен өзіме алып, гел кешірішлерім етіп, жаннан тыңладым. Жан аша өткеріп тыңлайым сіздің fikirlerini шулай дегенсіз. Бит миндә шулай дип укыйм. Бит миндә башка да бәлки шулай. Без үзебез белән үзебез сөйләшә генә белмибез. Баңа җавап таба алмыйбыз. Сез инде килеп җавап таптыгызмы бу үзегезнең фикерегезгә? Әлеге вакытыгызда. Cevapını taptım kibik kine eden balası. Ulanı taba almıdır. Ul avrıdır. Avrı nigessin bu balay tügül. Nigessin bu balay tügül cemiyette. Nigessin bu dürüstlük hakikat aşılmıyor. Nigessin bu kişi tatarca sileşmiyor. Ben gadigine fikirlerde kilem. Nigessin bu tav işilmiyor. Nigessin bu urman kisilmiyor. Ya bulmasa nigessin bu urman turmuyor. Nigessin bunu kiseler. Nigessin bunu cimriler. Nigessin bunu vatalar. Bu bir kübey birler bilen beylengen. İlk her birisine senin bar münesebetin, ne işin cimriler, ne işin vatalar, ne işin sileşmiler, ne işin bucuk, tigesiz yok, matsız yok, ne işin matur tiyatrolar, ne işin matur spektaküller, ne işin dramaturglar yok, ne işin yaz... Это все боль человек. Kişinin. Kişi avrı, kişi üzün bergeli, kıyını. Eğer şu vakitte cemiyette, bizim cemiyette işçilik, o işçilik koyan gelip göre. Cemiyette üzerini tabalmavdan, bergelenüden gelip göre. Bizim min bir küp dostlarımını bilem, bir küp yazmışlarını bilem, bir küp artistlarını bilem, bir küp rejisörlerini bilem, bergelenip üzerine jüg etken kişiler. Bu bir kişinin avruğu, bu bir şiiri cemiyette. Bunu biz bir koya da koyalmayız. Ya işüge sabırşa, ya diginde sabırşa, ya mında sabırşa. Bu şiirlerini, bu eybirlerini küzetip duru. Özünde şiirlisin. Hem biz ündüyüz, dünyalıkta ündüyüz yumşak bulmazqa. Hem kişi, hatta şulay bögülgen kişilerini de ihtiyar kişigine alıp çıgala deyip ündüyüz. Bu dürüst mü? Bu ihtiyar kişine kala bit. Bütün şanış kalmasa, kişinin üzerine de üzün haman ağırıp tabalmasa, şu ihtiyar kişigine kişini alıp çıgıp, küterip, bastırıp koyup, bu dünyada yaşarga kaldıra. Bu dünyada
Әле синең кирәгең бар бу дөньяда яшәргә, якыннарыңа, бәлки үзеңә беренче чиратта кирәгең бар. Шулай бит, менә Амар Хаямның әйткән сүзе бар бит, ирән бер үзең көчле булырга. Күмәк кеше арасында көчле булырга түгел, бер үзең көчле булырга. Менә бу хакларда да бик фәлсәфи бүгенге тапшыру шул кадәрлек. Сезнең һәрбер әйткән сүзегез шундый хикмәткеле дип әйтәсе килә. Бу хакта ни әйтер идегез сез? Кешенең ялгыз көчле булырга тырышуыннан булдыру, үзен булдыра алуы, ул ихтияр көче белән генә бәйлеме? Барыбер да җәмәгатьчелек, безнең җәмгыять, тормыш тирә-як безгә бит нидә мөнәсәбәтләр белән кагыла. Әлбәттә, безнең җәмгыять бик зур көч каршылыклы. Ан дидем, аны бар да көттеләр. 8 елда төзедем, 8 көндә сүттеләр ди Хәсән Туфан, 17 көнгә озаталар, 17 елга сөргенгә. Уйлап кара, нәрсә өчен? Шигырь язган өчен, ант поэмасын язган өчен анардан табалар. Шулай булгач, иҗат кешеләре генә язмышы түгел бу, безнең репрессия чорын гына түгел, күз алдына китерсәк. Бүген дә иҗат кешеләре бик нык көрәш белән баралар. Бу җәмгыять белән көрәшеп баралар. Иҗат итүгә караганда, иҗатчыларның көче бу җәмгыять белән көрәшүгә китеп бетә. Һәм алар үзләренең иҗатларында жарты-жырты калырга мөмкиннәр. Үзләренең иҗатларын менә чәчәк, гөл үстерер урынга ниндидер бер матурлык, ул чәчәкләрне кырып себереп, монда үстермәгез дип кырып себереп торсалар, бу урында әлбәттә безнең үзебезнең җәмгыять язмышыбыз бар. Монда бит барыбыз да кырылган. Татар, башкорт дөньясында менә күзәтеп киләм, безнең халыкның ичендә, яшәешендә апма каршылык бар. Берсен-берсе ниндидер тоту, таркаулык, я булмаса оешмаганлык мул. Ниндидер бер менә шушы әйбер, шушы җәмгыять ичендә безнең личностларны да җүгейтү ниндидер бер кеше чыгалган кеше чыга, әзрәк шунда кадәр анарга дилбигәне бирәләр, ниндидер бер ярдәм булса, я булмаса ниндидер бер поддержкасы фәләне булса, теге кеше чыгып ышкынала, инде әз генә булса да, чәчәк атала. Әгәр дә булмаса, таптап китәләр дә, изәләр дә, бетте все. Гади сәләт бүген чыгаламы? Театрда да шул ук иҗатта бит. Чыгалмый. Бүген бик авыр чыгарга. Менә гади сәләт бүген чыга алмый. Сәхнәләргә чыккан сәнгатькәрләрне әйтәбез. Ой, бу кайда яткан, әлегә хәтле күренмәде дип килеп чыкканнары бар. Каплы гына йолдыз булып килеп чыкканнары бар. Менә шуларның күпме сорауларыбызга бер җавап Рөстәм Галиевның киләсе булган тапшыруга чыкмый дип әйтә героем. Һәм әйтәсез сез, Әлдермәштән Әлмәндәр кебек спектакльләрне куярга кирәк, чөнки бүгенге заманның герое юк. Бу бик гапләшә торган тема. Ник шулай уйлый Рөстәм Әхмәтович? Әлбәттә, әҗәлләр күп бит хәзер. Бөтен дөнья әҗәл белән тулган. Һәрберебезнең үстендә бер әҗәл утыра. Көрәшергә кирәк. Бу җәмгыять белән хәзер тел турында күпме фикер бара, ил турында күпме фикер бара, күпме дөнья ичендә күпме фикерләр бара, каршылыклы фикерләр бит. Буларны җиңәр өчен герой кирәк җәмгыятьтә. Әйтә торган яхшы. Менә әле мин ничә еллар элек кенә бик көчле шәхесләр бар иде. Ул Туфаннар бар иде, ул Марсилләр бар иде. Ул шундый көчле җәмгыятьтә тота торган Аяз Гиләҗләр, ул Мөхәммәд Мәгдиевлар, шундый зур Алпат Американиникилар, тау булып шәхесләр тора иде. Менә алар инде Шәүкәт Биктимировлар, нинди артистлар, нинди фикер ияләре. Менә алар киткәннән соң ничектер яман су булып кала. Алар киткән урыннар буш булып калалар. Шушы буш урыннарны тутыручы кешеләр кирәк. Алар юк. Шул буш урыннарны бүтән кешеләр алалар. Ниндидер бер ихтиярсыз, көчсез, нисез кешеләр алалар да, һәм алар анда чәчәк ата башлыйлар. Һәм бу зурлыклар таптала, бу зурлыклар югала, һәм җәмгыять ичендә барлыкка килә сайлыклар, таулар юк. Таулар булмау, гел дүмбәскәлекләр шакыр фәләнгенә кебек калалар. Таулар булмау бик авыр. Алар юклыкны тоемламый торган дәвр кешеләре безнең артта килә. Без генә бәхетле, әле без тоябыз. Хит дип әйтергә кирәк. Әйтеп булса, аларның юклыгын тоябыз һәм безгә әрнү бу, сагыш, сагынабыз. Сезгә йогынты ясыймы? Менә шул тирә-як сез үз дөньягыз белән яшибез дисез. Чынлап та бу бөтен иҗатыгызда чагыла, эшегездә, хезмәтегездә, хәтта административ вазифаларыгызда да шулайдыр. Сез шундый кеше булып каласыздар, ләкин кемнәрнеңдер йогынтысы сезне үзгәртә аламы? Сезнең әйткән сүзләрегез бар. Кемнәрдер минем тормыш арбама утырып барды, кемнәрдер тотынып барды янәшә. Әлбәттә, минем арбам, мин сыендырдым бик күп кешеләрне үзем дөньяма.
bir küp kişilerden gittim. Bir küp kişilerine lakin şular arasında bir Rüstem Galiyev şunu deyip kıynavuşçılar da var. Şuşu Rüstem Galiyev turunda gayet silevmiş. Alar bütünüsü var. Vat. Uzifan Agayev'in kanı var. Allah'a şükür. Anı da kıynilar, anı da itel. Lakin etre bürüceri itra. Mine şu arba bara indi. Anın kırıyına indi tutunup bu Rüstem Galiyev kadip şıbırk şartlatmışlar da diye ettim. Tutunup barışçılar şu var. Tutunup barışçılar da var indi. Rüstem Galiyev kaşıklanıp barışçılar da var. Şahıs buları. Nu işte dersin. Bizning mine elgide bayağı şu cemiyetdeki şiirler alar. Cemiyette seni anlayan kişiler yaşlıklanıp bular. Anlamagan kişiler. Seni kıynilar. Elbette bu arabada Nagayev'in da üz arabası var. Ul barganda anın da tuşu. Nagayev'in arabası var, ulanın zorlu tayğına yok. Mine iskiterlik kişi şahıs bilen işraşılabız. Galamet aşışlar işleyim. Yaşligine qaytıp bir qaytabız bir kilebіз çünkü bütün bulgan мәгънәви язмышыгыз киселешләрдән тора. Менә шул Илге Зәриә Зарлытайым. Бу Зарлытай ни икән дип әйтерләр, шуңа әзрәк аңлатма бирерсез үзегезнең тавыштан ишетәс килә. Һәм минем үземнең Зарлытаем бар. Менә зарланып утырырга яратмаган, бик зарланып яшәмәгән, ләкин иче тулы моң сагыш булган дип шәхессез. Шулай бит. Бу хакта зор нәрсә ул сезнең өчен спектакльләрдә, дөньяда, тормышыгызда һәм кайсы вакытта сез әйттегез язманы язганда бу Зарлытай турында белешмә биргәннән соң минем үземнең Зарлытаем. Хакта. Ol indi kaydır benim bala çağımdagi bir vakigalar. Ol çünkü bizim Kürşü babayımız atları ölüp tayı kalgan yer üstünde de şuna bizim Kürşü babay Zarlıtay degan isim kuşkan. Hem şuşu Zarlıtay benim xatirimde kalgan. Hem men üz köngülüme de şu Zarlıtayını ol dünya boylap adaşıp jiriydiriye, ol avul boylap adaşıp jiriydiriye, taularga minip kite şaup küşnep düşe, indi bütün jirde, ol enkesini izlegenmi, erik izlegenmi, nerse izlegenmi bilmeyim, ol kayadır bik uzak birer yıl bizden tirede şulay yaşadı, ondan sonra ol cukka çıktı. Oltay, hem mine şu Zarlıtay dünyası beni her vakitte da titrendirdi. Mine o Zarlıtay benim köngülümdeki dünyanı şu Zarlıtay deyip ataganmındır. Сезнең турында шу кадәрлек менә чакларда, шушы җыентыкта да бик күп аларны мисал итеп китерергә дә бик күп вакыт сарыф ителер иде. Ләкин берсе бик күңелгә ошады, әйтеп үтәсе килә халык язучысы Ркаил Зайдулла. Сезне Буразнадан бәреп чыккан нәсел вәкиле ди. Һәм бер нинди шалкымнарга, бәлки мин дөрес кенә аның фикере белән төгәлләп әйтмәм, ләкин мәгънәсен әйтә алам. Бирелмичә үзенә йөкләнгәнне тартып кына бару түгел, төптән җигелеп тарта ди. Менә мин инде аларның fikirleri bilen girişem diye eğitim almayayım. Benim turda baytak fikirler eğitildi şahıslar tarafından da büyük güçlü şahıslar etken sözler de var. Ben kübüsünden uyalıp da gitem, umaysızlanıp da gitem. Lakin nişteysin, ana Erkay'la etken. O benim işimle beyelesi kilgenme. O benim turmuşumla, benim halatimle anlağanımla. Çünkü Erkay Zaydullah bir zor личность, ол ескерткіш матур жазушы, біздің бүгінгі секендегі күн қадағында бара тұрған жазушыларын кім деп сұрағанда әлбетте Ркаил Зайдулла деп айтып бола. Міне ол Ркаил Зайдулланың айтқан сөзі. Мен білем бәлкім келішмем, бәлкім келішем, ләкин мен ол айтқан сөзіне кері қаға алмайым. Шулайда мақтауларны яратасызмы? Тәнқид мақтау sizin үшін не дәрежеде? Қайсысы? Мақтанырға жаратам. Maqtanırga жаратам, maqtaudan uyalam, uңайсызданам, бекініп, анарысын қабыл ете алмайым мақтауларını. Maqtanam tütün için, kirek için, qayadır köngülümni qatalandırır için, cemiyet bilen kireşir için, qayadır uңайсыз urunlar tabılsa, cemiyette sügüge qaraganda maqtangandan kişi ülerek düşe. Şul maqtanуына шығыш ете алмай қаршыңда тұрған кішілер, қара бұл мақтана деп үлелер. Шушы вақытны мен өзімнің күшім итіп қабыл етем. Көңілім жылый, тыштан мақтанам. Міне мұны әр вақытта да өзімше қолданам. Бұл бәлкім көңілімнің бір орыныдыр. Сезгә бәлки шақта әйткәннәр, әнә кояш байып
җиткән вакытта шуның артында бәхет дип. Һаман шуңа ышанып яшисезме? Әллә сез биредә барыбер да үзегез бик аңлап бетмәгән дөньяда бәхетле дип саныйсызмы үзегезне? Гомумән бәхет төшенчәсе Рөстәм Галиев өчен. Бәхет бардыр дип уйламыйм мин. Ул бик матур сүз. Ул табылган инде кайчандыр. Кешеләрнең күңелен алдар өчен сүзләр бик күп кулланылалар. Бәхет сүзе алдалый ул. Бәхетлеме кеше дөньяда? Ай туганда, җиргә туса да, бишегендә килеп ятканда күз тиярлек матур булса да, туган җирен кабат күрмәсә, үз йортында ятып үлмәсә, яз көнендә чәчәк куярга кабренә дуслар килмәсә, ник яшәгән кеше дөньяда? Нигә яши кеше дөньяда? Бәлкем кеше үлгәч бәхетлерәк булудыр. Шим бәхет турында сүз алып барганда мин көләм улай бердән. Кояш артындагы бәхет ул бер кайчанда кояш байгач бәхет була алмый. Мин үземнең символика аркылы бәлкем шул кояш артыннан бәхет килеп чыгар дип гел көтәм мин үзе. Мин туганда бара иде Вьетнам сугышлары, бара иде Чечен сугышлары, бара иде сугышлар. Аннарысын китте Афган сугышы, аннарысын китте перестройкалар, аннарысын китте тагын акча алыштырулар. Бу илдә бер туктамый бүгенге көнгә килеп җиттек. Менә бүген дә бер туктамаган дөнья эчендә яшәп яту. Яғни мин безнең буынга гына эләккән, тарих буенча мин әйтә алмыйм, күпме эләккәндер халыкка. Шушыны кичереп бетерергә кирәк бит. Ничек адәм булып, адәм шушы мин туганнан алып бүгенгесе көнгә хәтта бер туктамаган җәмгыять эчендә барган, моның хәтта әйберне күрү кеше бәхетле була аламы? Сез гомумән бу җирдәге җан. Ләкин сез уйлап табылган сәхнәдә, спектакльләрдә яшисез кебек миңа. Сез кайтып китмисез пәрдә ябылгач ул илләрдән. Шуңа күрә сезгә күпкә рәхәтрәк гади кешегә караганда. Гади кеше әле сезне тыңлап аңламаска да мөмкин. Ничек инде бәхет булмый? Ничек инде бу дөньяда яшәү кыен? Ничек инде гел җәмгыять белән көрәшү? Бәлки шуларны аңлап бетмәгән кеше бәхетле. Мин бәхетле кеше, мин бәхетле шәхес, мин бәхетле. Ләкин мин аның философиясын гына әйттем, бәхетсезлекнең. Афарин. Бәхетсезлекнең философиясы. Бүген әлбәттә шуның хәтле җырлары белән Нагаева да шул хәтле ниләре белән бәхетле утыра, конечно. Шуның хәтле җырчылар җырларын җырлый. Зифа Нагаева дигән бик шәхес бар, әйбәт шәхес, прекрасный. Шуның җирлегендә утырабыз. Бәхетле кеше. Мин дә бәхетле, аның белән передача алып утырам. Алдыбызда чәй, менә дигән ресторан. Без әлбәттә бәхетле. Бу турда сүз булырга да мөмкин түгел. Без бәхетле кешеләр. Сез үзегез кайсы вакытта үзегез буласыз? Шын йөзегез. Әллә сез менә бу сөйләшкәндә дә шын кеше бөтен җирдә дә кайбер кеше бит барыбер да туры килә яраклашырга, үзенең урынына карап. Тормыш бит гел спектакль гына түгел, шулай бит инде. Театр бит инде ул шын була алмый. Театрда яшәгән кеше дә шын була алмый. Ул шын булып ничек кеше бүгенге җәмгыять гел уеннардан тора. Зур җәмгыять эчендә яшәсен. Образ күлмәгендә калу булып чыгамы ул гел. Җәмгыять үзе бер театр. Театр эчендә без артистлар утырабыз, бүгенгесе көндә сезнең белән сап-сата кырып. Кайда безсең? Кайда без? Шушы җәмгыять тудырган, үстергән турында сөйләшеп утырабыз. Шушында без барлыкка килгәнбез. Без үсеп утырабыз һәм без сөйләп утырабыз. Без шушы җәмгыятьнең артистлары бит инде. Бәхетсезлектән бәхет тудырып куйдык. Сезнең күңелдәгечә тыңлыйбыз бүген, чөнки мин алып баручы, сез бит инде үзегезне бөтен фикерләрегез белән миңа аша баручы халык өчен. Мөхәббәткә нинди караш? Мөхәббәттә ул уйлап табылганмы? Ул шын кичерешләрме ул? Сез анарга бу яшькәчә үлеп гашык булганнар булдымы? Шын театрсыз гына баш югалтканнар һәм шуннан чынлап та бәхетле булганнар һәм мин үз гомеремдә бер генә тапкыр булса да мөхәббәттә бәхетле булган кеше булды андый хәл миндә дип әйтә аласызмы? Конечно, улай берләр ул хисләрдән, тойгылардан кеше. Кешенең иң дөрес сүзе бәхет сүзе ул бүтән әйбер. Кеше хисләре, тойгылары бүтән әйбер. Кеше хисләреннән, тойгыларыннан бер кайчан да кача алмый. Аның эчендә һәр вакытта да хисләр, тойгылар. Аның ата-әнкәгә карата мөхәббәте дә, аның әтисенә карата, дөньяга карата, кояшка, айга, йолдызларга карата мөхәббәте бит яши. Как это так? Көнне күрү, табигатьне күрү, ярату.
ол тыйгылардан кіші бір қашанда кете алмай, матурлыққа сықлану. Это же чисто табиғи білген кішінің шын ақылы. Һәм мәхәббәт ничек булмасын, беренче мәртәбә син ул хайваннар дөньясында да бар, ул даже әтәчләр дөньясында да бар, ул кешеләр дөньясында да. Мин яратмадым дип әйтә алмыйм, менә мин үлеп гашыйк булган, үзләренең хисләрем белән җанган, тетрәнеп җанган вакытлар булды. Ничек булмыйсың? Ул бит хисләр, тойгылар, кешенең хисләрен, тойгыларын бер кайчанда хайванлык хисләре дә Еллар картайтамы шул хисләрне, өлкәнәйтәме уйларны? Кешенең желаниесе югаладыр дип уйлыйм, теләк. Хисләр, тойгылар югалмый бер кайчанда. Мин шулай дип уйлыйм. Хисләр, тойгылар югалса, адәм баласы яшәүдән туктый. Аның хисләре, тойгылары, менә шушы хисләр иченә килеп керә, теләмим дигән әйбер, не хочу дигән әйбер. Это все уже мин тулдым. Мин уже бик күп әйберләрдән уже гарык дигән, уже синең күңелең, дөньяң уже тулган һәм шушы әйберләр адәм баласының кишенә китереп җиткерәдер. Тапшыру ахырына табан йөгергәндә кыскартыбрак булса да сорауларны бирми булмый. Бүгенге гаиләсе белән таныштырмады һәм гомумән гаиләгә карата мөнәсәбәте. Балалары, безнең Уфа, Башкортстан, азрак булса да шундый бик төпле фикерле кунагыбыз турында белешмәдә аласы килер. Минем беренче хатыным бар иде, Гөлнур Шакировна, ул театрда эшли. Кызым Миләүшә, киявем Рөстәм, алар инде минем беренче гаиләм иде. Шуннан соң язмыш, мин шулай дип яздым, китапка да аны керттем. Язмыш инде, анда критик Нияз Игламовның кеше җитми дидем мин. Үзе кирәк бу әйберләрне хәл итәргә. Гашыйк булдым. Икенче бер кызга, яшь кенә бер кыз, Физалия Фатовна Гиниатуллина. Менә ул да артистка, театрда эшлибез. Без бергәләп театрда эшлибез. Театр корабыз. Театрда яши үзебез дә театрга әйләнеп беткән без инде дигән фикерне, артистларга әйләнеп биттек инде, дөньяның иң зур артистлары дип келеп язып куйдым китапка. Чөнки ул, наверное, күңелемнең чын күңелемнән язылган фикерләр. Анда ниндидер бер ниләр язмыйча да калып була. Гаиләне калдырганнан соң гашык булдыгызмы? Гаилә бар вакытта булдымы? Күңелнең гашык булган чагы килеп тудымы бу хәл? Юк, гаиләне калгач килеп туды шулай. Инде сорау бирмей булмый шундыйны, сез инде гамәлдә бик күп әйбер белән килешмисез бу дөньялыктагы, җир өстендә, кешелектә. Шулай да бу дәврдә сезгә ни ошый? Нидер бит сезне тотарга, нидер барыбер мондагы кануннар, биредәге яшәү рәвешләре, барыбер шуны үтәсез. Әйттегез бит әле, дин юлы, көн юлы бик матур итеп ишеткәнем дә юк, көн юлы. Шул көн юлын үтәсез. Ни ошый? Ошамаган әйберләр күп икәнен аңлашыла, сөйләштек. Беренчедән, иң якыны туган җир. Адәм баласының кендек каны тамган урын. Бу урынны бит беркем дә, бер кеше дә тартып ала алмый сине. Бу синең туган җирең. Синең ул һәр вакытта да исеңдә, күңелеңдә. Ул синең кая барсаң да, кая җирсәң дә, кая ятсаң да, менә монда тора. Туган җирсез адәм баласы ятим. Туган җире булмаган кеше юктыр. Ләкин туган җирсез яшәү бу бик зур югалту. Бу бит минем туган җирем. Мин бу туган җиремдә үз фикеремне әйтәм, үземчә уйлыйм, үземчә фикер йөртәм. Без бит сөйләшеп утырган сәяси фикерләр, алар барсы да бит кеше күңелендәге хисләр, тойгылар түгел. Без бүгенге мөнәсәбәт турында күбрәк сөйләштек. Безнең фикеребез, уебыз, biz әлбәттә монда ятабыз, торабыз, жаратабыз, сөябез. Biz bu әйберләр белән табигый халәтләрне кичерәбез. Табигый булмаган әйберләр белән без көрәшәбез. Югалткан әйберләр өстендә эшлибез. Югалган телебезне эзлибез. Мөнәсәбәтебез аңа туа. Тегендә югала, бунда югала. Менә шушы әйберләр булмасын өчен без һәр вакытта да көрәш өчендә. Бүгенге тамашачы күпчелек кырдан үтеп тотынып баручы түгел, утырып баручы булсын өчен тамашачыга бүген ни кирәк? Соңгы сорауларның берсе. Тамашачыга бүген бик авыр сорау бирдегез. Тамашачыга ни кирәк? Без бүген менә безгә ни кирәк икәнен дә белмибез, утырабыз ике личность. Безгә ни кирәк? Мин үзем белмәгәнгә күрә, шундый шәхес барда ашыклык кертеп китәсем килде туганнар, чөнки дә мин дә шундый ук халәттә утырабыз. Тамашачыга ни кирәк? Менә бүген көннән көн сайга безнең тамашачыбыз, сайга. Театрларыбызда
әлләни мактанырлык хәлләр юк. Театрга ниндидер бер шашу, ниндидер бер ашкыну, ниндидер бер бару түгел. Театрыбызлар яшәсен өчен ниндидер бер көч туплап, тамашачыны туплап, фикерләп кенә барабыз. Киләчәктәге язмышыбыз ни булыр? Монарга сорау иттереп калдырабыз, сорау. Менә шуңа күрә театр сәнгате дә нәкъ шундый ук китап хәлендә. Бу театр кирәк булырмы киләчәккә? Мондый театрлар яшәрләрме? Бу меңләп сорау, меңләп кичә мәдәрисәгә әйткәндәй, кабатланырмы юкмы бу кичә? Китә алмыйм, шуны белмичә ди. Шуңа күрә бу сорау кала, кабатланырмы юкмы бу кичә? Китә алмыйм, шуны белмичә. Кала һәм бик күп сораулар кала, җаваплар алынмыйча, чөнки вакытыбыз шикле. Уникаль шәхес кунакта булды дия торган тапшыруларның берсе булды бүген. Хәтта кемнәр бик кызыксынасыз, минем социаль челтәрләрдә ссылкаларын бирергә мөмкинмен. Тормыш бөтен дөнья булган китапны сездә ачып, үзегезгә кирәкле булган тәңгәрләрдән ниндидер көч, илһам аласыз, хөрмәтле тамашачылар. Һәм башта язылган язу белән аңлатма керттек, ахырында китапның тәмам булган җирендә синең кайсы чагың дигәне бар. Рөстәм Вали Әхмәтшин бүген инде кайсы чагы бу инде сорау һәм әйтеп калдырыр теләкләрегез. Әлбәттә, мин изге теләкләрдә йөрим. Мин һәр вакытта да шундый теләкләрдә. Миндә юк ниндидер бер каршылыклы, туры мәгънәсендә каршылыклы фикерләр, уйлар. Алар минем һәр вакытта да җәмгыятьнең башка зур атмосферасында гына. Минем һәр вакытта да бер генә чагым бар. Ул минем чагым. Ул Рөстәм Галиевның чагы. Менә шушы чагымда мин һәр вакытта да Рөстәм Галиевның чагы бүген үзе белән. Минем чагым. Анда керәбез сөйләшеп бетмәгән такмаклар яраткан чагы һәм ул такмакларны үзе булдырган, оста итеп чыккан чагы. Берәрсен әйтеп китәләбезме берәр такмакны? Акыт язам шул хакта, Пиларамда юк такта, Пиларамдагы Харис чакушларда кунакта. Менә бит. Шул кадәрле Суенда каз үләне, анда казылар изәме, анда казылар изәме, суларга ярылар тар иде, безгә дә ярлар бар иде, син үзәкне изгәне. әйтеп бетерә алмас фикерләр, әйтеп бетәсе сүзләр әле алда торсын дип, шундый зур танышлыкта калам һәм байып калдым бүген, бик күпкә байып калдым дип әйтәсе килә. Тамашачыларыбыз, сез дә шундый фикердә булырсыздыр тапшыру ахырында. Үзенең шигъри юллары белән тәмамлыйсы килә. Ике якка бәргән дулкыннардай үтеп киткән тормыш юлларым яшен чаткысыдай яшнәп үтте гомеремнең үткән еллары. Юк шул, яшен ул бер генә ата да дөбердәтеп, яңгырны коя да үтеп китә. Сезнең үтеп китми торган, кала торган тарихи гомер. Һәм бу гомердә адымнар калдырган, чәчәк гөл түгелгән, спектакльләргә халык йөргән, яратып йөргән эзләр, салынган тормыш, матур үткән тормыш, җырлап торган, ишеттегез бит, гөрләп торган тормыш. Бер яшибез, дөнья буйлап бер дулап үтеп барыш. Изебезгә ятып кала мең рәхмәт һәм мең каргыш. Әйләнәсең дә карыйсың, шундый галәми рәхәт. Кычкырган каргыштан көчле, пышылдап әйткән рәхмәт, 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 рәхмәт. Көнебез нурланды дип каласыз. Шулай бит, туган тел ярдәмендә менә шундый олы шәхесләр, матур күңелләр белән очрашып торабыз. Бездән аерылмагыз. Хөрмәтле туганнар, киләсе очрашуларга кадәр зур рәхмәт килүегезгә. Кайнар сәлам бездән Татарстанга, Түбән Камага, театрны яңадан Уфаларда, Башкортстанда, яңадан яңа һәм без яраткан спектакльләр белән көтеп калабыз. Шулай бит, шулай дуслар.